Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары. Аллаһу Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте барчабызга да ирешсә иде. Эфирда имамнан сорык тапшыруы. Сездән килеп ирешкән шушы сорауларга, шушы студиябызда остазларыбыз, галимнәребез, имамнарыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Раббыбыз Аллаһ шушы тапшыруыбызны да файдалы кылса иде. Иншалла үзебезгә яңа өстәмә гыйлемнәр алып, инде кайтып китәргә насыйп булса иде. Бүгенге тапшыруга килгәндә, инде студиябызның кунагы, еш кунагыбыз, бигрәк тә Татарстан мөфтиенең мөхтәсибләр белән эшләү буенча урынбасары, Казаныбызның Кабан арты мәчете имам хатибы Равил хәзрәт Зөфәр. Равил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Раббыбыз Аллаһ инде бәрәкәтле кылсайды бу тапшыруыбызны. Амин, Раббым. Шулай була күрсен, бәрәкәтле, хәерле, файдалы тапшыру булсын. Амин шабызын. Хәзрәт, бүгенге безнең тапшыру күбрәк йорт белән, инде йорт әһелләре белән бәйлерәк булыр. Шуңа күрә сорауларны да шушындыйрак итеп җыеп алдык, иншалла. Аллаһ Тәгалә тек ачкычлар биреп, сезгә дә, безгә дә файдалы, бәрәкәтле тапшырулар ясарга насыйп булсын. Амин. Беренче сорау, менә мөселман булмаган кешеләр белән бер йортта торырга ярыймы? Бер йортта, бер тулай торакта, мәсәлән, чөнки студентлар төрле җирдә булырга мөмкиннәр. Мисал өчен, әгәр бүлмәдәге күршеләр динебездә булмаган гамәлләрне кылсалар, мәсәлән, башка илаһларга гыйбадат кылсалар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, тормыш хаят дигән нәрсә ул катлаулы. Тормыш хаят инде без теләгәнчә дә бармый, төрле хәлләр була. Әмма ләкин Раббыбыз Аллаһ Куръани Кәримендә дә һәрберегезне бер-берегезгә сынау итеп яраттык дип хәбәрен бирә. Шуңа бер-беребезгә һәр вакыт без сынау булып торабыз. Адәм баласы шулай бергә яши, хаятын, гомерен алып бара. Төрле халыклар, төрле милләтләр, төрле диннәр тотабыз. Һәм бит әлбәттә бу табигый булган нәрсә. Аллаһ Раббыбыз шулай безләрне бар иткән, халык иткән, яралткан. Инде яшәү рәвеше, йортларыбыз, җирләребез күп милләтле, күп динле, инде илебездә, бай илебездә шундый, шул яктан матур да ул яшәгән вакытта тормышыбыз, хаятыбыз инде кисешә күршеләребез белән, булсын тулай торак булсын, инде күп фатирлы йорт булсын, күршеләребез, мәсәлән, якыннарыбыз уң якта, сул якта ишекләр янәшә. Бу вакытта ничегрәк бу мәсьәләгә карыйк дисәк, әлбәттә бик күркәм, хәерле итеп карыйбыз. Әгәр дә инде шулай насыйп булды икән мәгыйшәт тормыш алып барырга, без инде үзебезгә килгән вакытта күркәм күрше булырга тиешлебез. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман кана юъмину биллаһи вал яумил ахир фәлюкрим җарах." Кемдә кем Раббысы Аллаһка ышана икән, кыямәт көненә ышана икән, күршесенә карата яхшы мөнәсәбәттә булсын, ихтирамлы мөнәсәбәттә булсын дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Шуңа инде бер-беребезне ригая кылып, хакларыбызны үтәп яшибез. Инде икенче мәсьәлә килгән вакытта, ягъни диннәр төрле булу сәбәпле, адәм баласы кемдер намаз укырга мөмкин, кемдер инде үзенең дини гыйбадәтләрен кылырга мөмкин. Ләкин бу чиракта да без Раббыбыз Аллаһның китабына кайтып, Аллаһ Раббыбыз Куръани Кәримендә: "Астаъиду биллаһи минаш шайтанир раҗим, ва ла тасуббу аллазина яд'уна мин дуниллаһи фаясуббуллаһа адван бигайри илм." Раббылары Аллаһтан гайры затларга, илаһләргә гыйбадат кылган инде кешеләрнең илаһләрен сүгә күрмәгез, диннәренә тел тиштидерә күрмәгез. Алар да инде хаталык илә, ялгышлык илә Раббыбыз Аллаһка тел тиштидерерләр дип Аллаһ Тәгалә хәбәрен бирә. Шуңа инде әлбәттә бу динебездән тыелган нәрсә. Кеше динен тота икән, инде безгә хас булмаган, үзенең сайлаган динен тота икән, без бер сүз дә әйтә алмыйбыз. Ул гыйбадәтләрендә, гамәлләрендә. Киресенчә динебез ислам, тирә-якка, күршеләргә, башка диндәге инде затларга күркәм мөнәсәбәттә булырга чакыра. Гомумән, менә бу күршеләр мәсьәләсенә килгәндә, әле ул бүгенге көндә фатирларны бергә дә алып торган мөмкиннәр арендага дип әйтәндә, тулай тораклар. Гомумән, менә сез әйтеп киттегез, Пәйгамбәребезнең хәдисен, Аллаһ Тәгаләгә кыямәт көненә ышанган кеше үзенең менә күршесенә күркәм инде мөгамәлә күрсәтсен дип. Менә бу күршеләр, алар
шәһәрдә ул бер төрле. Хәтта ки сез әйтмешли ишекләр якын, ләкин кайчакта уң як яки сул як күршене кем икәнен дә белмәссең. Менә инде район җирләренә кайтсак, авыл җирләренә кайтсак, анда күршеләр инде бәлки ераграктыр, территория ягыннан бер 10 метр, 20 метр, ләкин якынрактыр, чөнки алар гомер буе бергә торганнар. Гомумән, күршеләр турында нәрсә әйтеп була динебез ягыннан? Нинди киңәшләр бирер идегез? Менә безне караучыларыбызга үзләренең күршеләренә карата нинди мөгамәлә булырга тиеш? Иң күркәм мөгамәләләр, ләкин алар нинди? Һәм бит әле бар шундый кешеләр, үзләренең күршеләрен бик яратып бетермәгән кешеләр бар. Бәлки андый кешеләр дә безне карыйдыр. Күршеләренең гыйбәтен сатучы кешеләр бардыр, начар теләкләп торучылар бардыр. Ниндирәк без булырга тиеш безнең күршеләребезгә карата? Халкыбыз элегелектән күрше хакы, тәңре хакы дип яшәгән. Һәм бу сүзләр, бу күршеләргә булган мөнәсәбәт, күршең үзеңнән яхшы булсын мөнәсәбәт ул динебездә чагыла. Күрше хакы бик тә зур хак, кардәшләрем. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына Җәбраил фәрештә килгәндә, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямга күрше хакында шун хәтле күп хәбәр китерде. Хәтта Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям шул очрашудан соң мин уйладым, күрше мирас малын алырга тиешле кешеләр арасына керер хәтта дип уйладым ди. Яни шундый якын мөнәсәбәт күршегә. Шуңа күршенең хакы бик тә зур. Аңа мөнәсәбәт, аның инде намусы, аның хакы бигрәк тә якын. Җир кишәрлеге булсын, бакча буендагы һич тә керергә ярамый. Маллары, мөлкәтләре булсын кагылсыз. Чөнки башка бер җирдән әгәр дә караклык кылса, Раббысы Аллаһ каршынданың дәрәҗәсе, зыяны бер төрле булса, ләкин күршенекенә кагылсаң, аның зыяны, аның гынахысы тагын да зуррак, 10 мәртәбә. Чөнки күршеләребез Раббыбыз Аллаһ тарафыннан бирелгән әманәт. Һәм без бу әманәтнең кадерен белергә тиешлебез. Кем генә булса да, фамилиялары нинди генә булса да, милләтләре нинди генә булса да, нинди генә диндә булсалар да, күрше хакы бик тә зур. Һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гомер хаятында да яшәгән вакытта шуны күрсәтте. Хәтта күршеләре әшәкелек кылса да, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям хәйр яктан, уңай яктан, күркәм яктан җавап бирде, җавап кайтарды. Ул бик тә зур нигъмәт күршеңнең әйбәт булуы. Менә Аллаһка шөкер, Аллаһның рәхмәте илә үземне белгәннән бирле һәр вакыт Аллаһга шөкер, төрле милләт, төрле дин вәкилләре эләктәме, ләкин Аллаһга шөкер, һәр вакыт күршеләребез әйбәт булды. Күршеләр һәр вакыт яхшы булды. Алар белән яшәгән вакытта иминлек тыйып яшисең. Чөнки бер вакытта да анардан хәтәр килмәячәк, начарлык килмәячәк. Шуңа күршеләребезгә карата яхшы, хәерле мөнәсәбәттә булыйк. Инде күршеләргә килгән вакытта фикъ китапларында булсын, хәдисләрдә булсын аңлатмалары килә. Яни уң яктагы күрше элегрәк ничегрәк караганнар, хәтта 40 йорт дип санаганнар күршеләрне. Оңда 40 йорт, сулда 40 йорт. Яни бу мәйдан ягыннан, территория ягыннан да тагын да киңрәк нәрсәне алып тора. Шуңа динебез шуңа чакыра. Хөрмәткә чакыра, ярдәмгә чакыра, яхшылыкка чакыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, иманыгыз зәгыйф булыр, камил булмас. Әгәр дә сез шыплап кырсакларыгызны тутырып, тук хәлдә йокласагыз, күршегез ачлы туклы яшәсә, ризык таба алмаса, бер мохтаҗлыкта булса, кимчелектә булса, иманыгыз камил булмас. Динебез һәр вакыт шуңа өйрәтә, көтеп утырма, синнән киреп ярдәм сораганын кул сузып. Әмма ләкин син аны күрәсең, күршесен бик әйбәт белә. Аның хәлен беләсең, ярдәм ит, ярдәм кулы суз. Һәм шулай икенче яктан күршеләр алар индикатор булып тора. Һәр вакыт кемнең кем икәнен белергә теләсәләр, күршеләреннән сораганнар. Күршеләр, ут күршеләр бик якыннар. Алар безнең гаиләдәге, тормыштагы вазгыятны, кемнең кем икәнен бик әйбәт беләләр. Шуңа Раббыбыз Аллаһ динен тотып, әмерләрен үтәп, күршеләребезнең хакларын хаклап яшәргә насип кылсын. Аллаһ азza ва җаллә дә рәхмәт илә шул хәерле күршеләребез белән җәннәтләрдә дә күрше булырга насип әйләсен. Амин шулай булсын. Инде күршеләр турында сүз чыккач, менә сез фикъ китабы дип әйткәч тә бер шундый фикъ мәсьәлә исемә төште. Ул да булса
күрше халкы әйбер сатканда. Мәсәлән, йортны сатканда без бит инде ничек тә менә хәзер арада ияләштек, игъланнарны интернетка һәм тагын кая куябыз да, онытабыз күрше турында. Фик ягыннан менә йортны сатканда нинди кагыйдә бар, шуны безгә аңлатып китсәгез иде, менә белсеннәр әле. Без дә белик, искә төшерик, безнең тамашачылар да белсеннәр. Бәлки фатирларын сатасылар киләдер, бәлки йортларын сатасылар киләдер. Менә нинди кагыйдә бар дин ягыннан? Кагыйдәгә килгән вакытта без бит инде менә бу газиз булган якын күршеләребез. Алар да телиләр, мәсәлән, үзләренең янәшәсендә яхшы, хәерле күршеләрнең торасын. Шуңа инде без игътибарлы булырга тиешлебез. Теләсә кемгә, мәсәлән, фатирыңны, йортыңны сатып калдыру, һәм дә бу синең киләчәктә күршеңә зыян итә торган булып, аның күңелен төшерә торган булса, бу бик матур, урынсыз гамәл булыр. Шуңа инде әлбәттә киңәшеп, хәерлек белән теге күршеләребезнең хакларын хаклап, күңелләрен төшермичә, бу мәсьәләгә килсәк бик тә яхшы. Һәм эшебездә дә бәрәкәт булыр иншаллах. Эшебездә дә бәрәкәт булыр, саткан фатирыңда да, йортыңда да бәрәкәт булыр, чөнки аларның хаклары зур. Инде әлбәттә аларга тәкъдим итү, аларга әйтү дигән нәрсә бар. Бу инде әдәп, әхлак ягыннан, чөнки динебез ислам әдәп, әхлак дине, күркәмлек дине. Хәтта синең инде бер карасаң, тулы хукукың булса да фатирыңа, йортыңа, теләсә кемгә сатасың, теләсә кемгә бүләк итәсең, теләсә кемгә бирәсең, калдырасың, әмма ләкин юк. Синдә мәс'улият бар, чөнки дин ислам җаваплык дине, мәс'улият дине. Безләрнең гомер яшәгән күршеләребез, якыннарыбыз, туганнарыбыз, алар хакында да уйлап, алар хакында да фикерләп, ягъни тормыш киләчәгебездә бәрәкәт теләсәк, менә шул якларында карарга тиешлебез. Тәртипләренә килгән вакытта шул. Ягъни тарихта карасак, Алла Раббыбызның рәхмәте илә тормышта, хәятта карасак, ягъни бик күп мисаллар бу хакта бар, укыйбыз, беләбез. Әмма ләкин шуңа нигез, әлбәттә кыямәт көненә кайту. Әввәлән әйткән хадистә, кем Раббысы Аллаһка шана, кыямәт көненә шана. Күршесенә карата яхшы хәлдә булсын, күркәм мөнәсәбәттә булсын ди. Чөнки һәрбер сүзләребез өчен, гамәлләребез өчен җавап тотасы бар. Шуны онытмасак иде. Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә һәммә эшләребездә бәрәкәт бирсен, хәерле кылсын. Амин шабасын. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшерәбез, эфирда имамнан сорык тапшыруы бара. Иншалла без бүген үзебезнең хәзрәтебез белән йорт әһелләре, күршеләр турында сөйләшәбез. Хәзрәт, инде алдагы сорау, йортта бала йоклаганда Коръәннең аудио язмасын кабызып куярга ярыймы? Инде менә бу гомумән шундый бер кызыклы сорау, бала йоклаганда гына түгел, гомумән үзен йоклаганда ничегрәк карыйсыз, менә йоклау вакытында, йокы вакытында аудио язманы кабызып куюны Коръәннең. Без хадисләрне беләбез, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кайсы йортта Аллаһ Тәгалә искә алынса, зикр ителсә, ул йорт терек йорт булыр. Кайсы йортта Аллаһ Тәгалә искә алынмаса, ул мәйет мисалында булыр дип. Шулай ук адәм баласы да шулай ук калбендә, күңелендә Раббысы Аллаһны искә алу булмаса, мәйет мисалында йөри. Аяк куллары селкенсә дә, инде бәдәнендә җаны булса да, һәм киресенчә инде әгәр дә инде аның калбендә, күңелендә һәр вакыт телендә Раббысы Аллаһны зикр итү, искә алу икән, ул терекләрнең тереге иншааллаһ. Тагын да җанлы, Аллаһка якын, сөекле, хәерле кыллардан булыр. Йортларыбызга килгән вакытта да без имам буларак, хәзрәтләр буларак, йортта тынычлык булсын дип, иминлек булсын дип, чөнки бөтен кардәшләребез дә мәсәлән дәрес иттереп, матур иттереп, Коръәннән дә укый алмаска мөмкиннәр, өйрәнергә мөмкиннәр. Әмма ләкин моны мондый вакытта бәрәкәт, иминлек теләп, Аллаһ Раббыбыздан хәерлек килсен дип, Коръән аятлары кабызып куйсак, бик тә хәер иншаллаһ. Кай вакыт әни кешеләр, балаларыбыз елый, көссенде микән әллә, саташа да кай вакыт, уянып та китәләр дип, шундай дәртләре белән, кайгылары белән килгән вакытта да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям хадисләрендә әйтә бит, мәсәлән, кайсы йортта Бакара сүрәсе укылса, шайтан кер алмас дип. Ягъда кабызып куясың икән аудио язманы, әкрен генә укып тора икән, иншаллаһ рахман, шу укылган аятлар йортыңда, еңдә яңгырап тора бит. Йокласаң да иншаллаһ аның бәрәкәте сиңә, файдасы бар. Бәлкем син ишетмәссең, әмма ләкин шулай ук һәр төрле зәхмәтләр булсын, һәр төрле бозымнар булсын, һәр төрле хәерсезлек булсын, Аллаһ Раббыбызны искә алына икән, аңа урын юк. Әгәр дә Раббыбыз Аллаһ искә алынмаса,
кирәкмәгән нәрсәгә, шайтанга, җингә урын арта. Ул үзен бик иркен хис итә башлый анда. Үзенең хәйлә-мәкерләрен кыла башлый. Шуңа да укыла икән, үзләребез укысак, шулай инде махсус булган инде аның җиһазлары да сатыла хәзер. Шар формасында матур иттереп, кабызып куйсаң, укып тора. Әлхәмдүлилләh, тынычлык килә, иминлек килә. Моны уңай яктан, хәерле яктан күрәбез иншаллах. Чөнки безнең максатыбыз кадерсезләү түгел бит. Әгәр дә инде без кабызып куеп, тыңламасак, бер шатыр үзебезнең эшебез белән, хезмәтебез белән, дөньябыз белән мәшгуль икән, игътибар итмәсәк, әмма ләкин безнең максатыбыз Аллаһ Раббыбызны зикр итү. Йортыбызга, нигезебезгә, бала йоклаган бүлмәдә булсын, бер төрле мөхит тусын, Аллаһның сүзләре яңгырап торсын. Бу Аллаһ Раббыбызның рәхмәте бит. Әле монда килгәндә генә бер вакыйганы укып тордым. Зуннун дигән бик олуг галимнәрдән була бит инде. Эшкәрә торган була. Аятлар укып. Бу кеше янына чирле сархау җенләнгән кешеләрне алып килгән вакытта да Нун сүрәсе бар бит. Әузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Нун дип кенә әйтә торган була. Һәм чирле кеше савыга торган була. Әгәр дә сихрләнгән, бузык хәлдә булса, җенләнгән булса, шундук җене чыгып китә торган була. Көннәрдән бер көнне бу сәфәргә киткәч, моның шәкерте укучысы кала. Бер сархау кешене янына килгәч, бу инде укытучысы янда хайран еллар өйрәнгәч, гыйлем алгач, инде эшкерү серләрендә бер төрле чамалагач, үзем укыйм дип каршына утырта. Укый башлый, Нун дип әйтә, Нунга җитә. Тагын кабатлап Нун дип әйтә, әмма ләкин бернинди үзгәреш юк. Һәм шул вакытта чирләгән кешенең шайтаны телгә килеп, Нун инде анысы ди, әмма ләкин укый торганы син Нун түгел бит аның ди. Менә шул ягы да бар. Әгәр дә әлхәмдүлилләh мәшһүр булган кариларыбыз Коръәннән укый икән, аятләрдән укый икән, ул яңгырап тора икән, иншаллах, безнең максатыбыз шуның бәрәкәте, файдасы, иншаллах файдасы була Аллаһ бирсә. Музыка кабызып кую түгел, дибер шат. Әйе. Гадәттә бит инде шундый гадәт бар. Безнең җирлекләребездә имам шакыртып азан әйттердем әле өйгә. Имам шакыртып Коръән укыттырдым әле өйгә дип әйтәләр. Менә шушы бер урта баланс, ягъни хәзрәтне чакыру, ул теге гел аудио язмаганы кайтарып калу дөрес булмас или ярыймы? Юк инде. Чөнки аудио язма инде ул үзенә күрә, без йоклаганда бит инде хәзрәтне китереп утырта алмыйбыз. Тормышыбызда һәр вакыт, мәгыйшәтебездә дә хәзрәт янәшә була алмый. Әмма ләкин инде йортта, нигездә теге тамырларыбызга бәйләр өчен, үзебезнең мәсәлән милли булган гореф гадәтләребез, аларны без кемнәр ашалабыз? Хәзрәтләребез ашалабыз. Ышанычлы, сүз үтә торган, абруй казанган хәзрәтләребез, муллаларыбыз, имамнарыбыз килеп, алардан инде сораган вакытта хәзрәтем шул белмәләрдә азан әйтсәң иде дип, бер давыр түгел, үзебез дә әйтәбез, матур иттереп. Чөнки кай вакыт шундый хәлдә туа, аңлап бетермәү сәбәплеме, гыйлем җитмәү сәбәплеме? Азан бит ул намазга гына, нәрсәгә мин әйтергә тиеш? Әле бит намаз вакыты кермәде. Нигә әйтим дип, шундый халәткә барып терәлгән кардәшләребезне дә күрәбез. Әмма ләкин безнең максатыбыз Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кайда азан яңгыраса, шайтан мәлгун үзенең газларын чыгарып, әллә кайларга чабып качып китә ди. Ягъни бәрәкәт, Алла Раббыбызның рәхмәте илә шул азаннар сәбәпле, әлхәмдүлилләh, күңелләрдә ныгысын, иман ныгысын, иман нуры артсын, изгелек күбәйсен, бузыклык, әшәкелек китсен. Ягъни шул максат белән. Аннары бит инде ул азанны балалар да ишетә, аныклар да ишетә, ешрак яңгыраган саен. Ул бит динебезнең элек-электән символы булган. Берәр авылга, берәр шәһәргә килсәләр, ягъни Расулыбыз заманында булсын, азанны тыңлаганнар бит. Азан яңгыраса инде, бу мөселман дөньясы, мөселман иле, мөселман шәһәре дип, ягъни ялгышмас өчен әлхәмдүлилләһи раббил галәмин хәерлек белән юлларын, сәфәрләрен дәвам иткәннәр. Шулай ук инде чакырылган, мәчеттән чакырылган хәзрәтләребез булсын, муазиннәребез булсын, укый торган бабайларыбыз булсын, матур итеп азаннарын әйтәләр икән, әлхәмдүлилләh. Инде Коръәннәрен укыйлар икән, монарда бик файда бар. Чөнки шуның сәбәпле Раббыбыз Аллаһка дуа кылабыз. Кай вакыт шундый ялгыш сүзләрне ишетәбез, мәсәлән, бигрәк тә Рамазан шәрифтә Коръән хатым кылучы хафизларыбыз килеп, ягъни без алар каршында матур иттереп аларның Коръән укыганнарын тыңлыйбыз, төрле усуллар белән сузып та тиздә. Кай вакыт әнигә мин анда барыйм, хәзер бит ул аудио язмада бар, кабызып куям да тыңлыйм дип. Ләкин җәмәгать бу бөтенләй башка нәрсә, башка мөхит.
Шын, кайчан Кур'ани Кәримне калбына сеңдергән, әлхамда үрнәк булган затның, кунакның килеп шулай хозурыңда адәм баласының шулай Кур'анны укуы, әлхамдулилlah, аятларны әйләндереп, кайтарып алуы, йөрәкләребезгә тәэсир итәргә тырышуы, ул үзенә башка бер дөнья булып тора. Ягъни аның тәэсире күп, бәрәкәте күп. Шуны күргән кеше кызыга, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит, ике нәрсә дә кызыгы ди. Ягъни садаканы күп биргән байның инде миндә шулай булса, миндә шулай игелекләр кылыр идем. Гыйлем алган, Кур'анны ятлаган, инде кардәшкә карап шулай, Раббым Аллаһ миңа да насыйп кылсаң иде, аның төсле өйрәнергә, динеңне тотып яшәргә, Кур'аннарны укырга дип, менә шул ике нәрсә дә бит. Ике нәрсә дә. Шуның өчен әлхәмдулилlah, элек-электән килгән халкыбызда елына бер мәртәбә булса да кунак җыеп, мәҗлес кырып, туганнарны чакырып, вагазланып, Кур'аннар тыңлап, аятлар ишетеп, ягъни бу бик тә файдалы, хәерле. Һәм бу безнең киләчәгебезгә юлны ача, бу безнең үткәнебезгә бәйли. Ягъни без манкортлар түгел бит. Ягъни үзебезнең әлхәмдулилlah гырыф-гадәтләребез, үзебезнең Хәнәфи мазхабыбыз бар. Ул ничә инде гасырлар буе килгән, ягъни өйрәтмәләр, ягъни халкыбыз мохтаҗ бу нәрсәгә. Дәрес иттереп, аңлатып бирүгә, төшендерүгә. Шуннан да бәлки әле сез Әбу Ханифа мазхабы турында сүз кузгаткач, аңа бәлки икенче тапшырыр кайтарбыз. Шуннан да менә күп очракта нәрсәсе ул мазхаб, нәрсәсе ул менә Әбу Ханифа мазхабы дип әйтәбез. Без Пәйгамбәрбез артыннан иярәбез дип әйтүчеләр бик күп ишаеп китте. Инде минемчә бу сорауда хәтта аңлатуга кирәктер. Менә Кур'ан турында азан әйтү, өйгә эш күрү турында сүз чыкты. Безнең инде сорауда, икенче сорауда шушының белән бәйле. Бер танышым үз йортында төнлә уянып китеп, бер ни эшли алмавын сөйләде. Әйтерсең лә аны бәйләп куйганнар, кычкыра да, ярдәмгә дә аваз сала алмаган икән. Таныш хәзрәтләр бу күренешне җен бастыру дип атадылар. Җен бастырылган йортны нишләтергә кирәк икән? Монда инде менә беренчедән йортны дип әйтик инде, икенчедән йорт белән бәйлеме, кеше белән бәйлеме? Кемдер әйтә, йорт белән дә бәйле, менә бу җирдә җен үтеп киткәндер дип әйтәләр. Нәрсә соң ул җен бастыру һәм менә инде сорау бирүче белән җен бастырган йортны нәрсә эшләтергә кирәк? Тормышта, хәятта ул нәрсә аша инде күпләрбез уза. Ул сер түгел. Йоклаган вакытта бәлкем Раббыбыз Аллаһны искә алырга табыздыр. Шулай җеннең килеп басуы, әлбәттә шул халат, качан кеше хәрәкәтләнә алмый, сүзен әйтә алмый, шундый авыр хәлдә була, куркынып уяна. Ягъни бу үзенә күрә инде әлбәттә бер хикмәт булып тора. Безне уята торган нәрсә шулай. Кара нәрсәдер эшләмәдем икән дип. Бик авыр бит ул. Бик авыр, шулай саташып, шулай җен басу, шайтан басу, телеңә дә, авызыңа да ача алмавың, бисмилләңә дә әйтә алмавың, Аллаһны зикр итсәң шундук җиңеләй инде бу нәрсә. Ягъни бу нәрсә тормышыбызда, хаятыбызда булган нәрсә. Һәм инде без, әлбәттә шундый бит инде без гаепләне эзлибез ел. Күп очракта без үзебезне гаепле итеп күрмибез. Күп очракта без нәрсәнедер, йортны булсын, күршене булсын, башка кешене булсын, хатынны булсын, балаларны булсын, кемне булса да гаепле күрергә кирәк. Кеше бу хакта уйламый, шундук йорты хакында уйлый, нигезе хакында уйлый. Әмма ләкин бу йорт нигезнең шулай шул хәлгә ирешүе яшәп яткан кеше сәбәпле бит. Һәрбер йорт. Әгәр дә шунда яшәгән гаилә, әти кеше, әни кеше, әлхәмдулилlah, һәр вакыт ризык артында булсын, бисмилласын әйтсә, ишеген бисмилла әйтеп керсә, Аллаһны зикр итсә, Аллаһны искә алса, йоклаган вакытта да искә алып ятса, мәзкур булгандагыларын укыса, бу нәрсәгә урын калмас иде. Без бит беләбез. Шайтан мәлгун үзенең балалары белән ияреп кайта бит инде безгә. Ишекне ачкан вакытта бисмилла әйтмәсәң, o bit инде шарран ярып үзенең нәселенә әйтә, безгә торырга урын булды балалар дип. Һәм алар синең артыңнан бөтенесе иелеп керәләр инде. Без аны күрмәсәк тә. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез аларны күрмисез, алар сезне күрә ди. Кур'ани Кәримдә. Һәм дә табын гастәл артына утыргач, Аллаһны искә алмасаң, бисмиллаһ әйтмәсәң, шул вакытта кулларын кушырып, безгә монда ашарга да булды дип әйтер ди. Һәм шулай итеп рәхәтләнеп, ашап-эчеп, йортыңда типтереп яшәрләр. Аллам сакласын.
хәтта балаларыңа да катнашырлар, бу хакта да хадисләрне беләбез. Шуңа Раббыбыз Аллаһның рәхмәтилә, Аллаһ Азza ва Җаллә шундый зур мөмкинлек биргән, кудрәт көч биргән, Аллаһ Раббыбызны зикр итү. Шу Аллаһ Раббыбызның искә алу, тормышны, хаятны гомумән үзгәртә дә куя. Шайтанга җиңгә юлны яба да куя. Ул үзенең хәйләсен, мәкрен, бызыклыгын эшли алмый, мәхрум була. Хәтта ишектә йозак булмаса да, хәтта ишеген ачык торса да, керә алмый. Чөнки син Раббың Аллаһны искә алдың. Шуңа Раббыбыз Аллаһны искә алсак иде күбрәк. Дуалар кылсак иде мәзкур. Азаннар әйтелсә иде, Куръаннар укылса иде, Аятел Кирси, Фәләк, Нас, башкасы, моны бу тормышыбызда, хаятыбыздагы, хаятыбызны үзгәртә, уңай якка бара торган нәрсә, нурлы кыла торган нәрсә. Алла Раббызның рәхмәтилә. Әгәр дә булар булмаган икән, әгәр дә синең хаятыңда, яшәешеңдә уйламыйсың икән, әлифне таяк дип белмисең икән, авызыңнан бер бисмилла чыкмый икән, иншалла дип әйтә алмыйсың икән, Аллаһ Раббыңа тәвәккәлләрдән була алмыйсың икән, әлбәттә мондый хәлләтле тормышыңда бик еш кабатланырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Без моны онытмасак иде, адәм баласы йокларга яткан вакытта шайтан килеп башына кыйный-кыйный, суга-суга эчтиген бәйле, беләбез бит инде. Эчтиген бәйләп куя. Тәмле йокла, йокың озын булсын. Әни шундый теләкләр белән ул инде адәм баласын шулай йокларга зата. Әмма ләкин торып утыргач, әгәр дә Аллаһны искә алсак, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, сау-сәламәт уяндым, Аллаһның исемен искә алсак, барып тәһарәтләнсәк, Аллаһ әмер иткән иртәнге намазыбызны укып куйсак, моны бу тиеннәр чишелә, һәм кеше үзен бик нашат, бик шундый әлхәмдә җитез, күңеле күтәренке хәлдә каршы ала икәнен. Әгәр дә киресенчә инде теге кайсы якта торганын белмәсә, Раббысы Аллаһны искә алмаса, тәһарәтне тәһарәт дип белмәсә, истинҗаны истинҗа дип белмәсә, гысылның нәрсә икәне хакында уйламаса, намаз турында сөйләп тә тормыйм. Әлбәттә, кемдә шундый авыр хәлдә, кешеләрнең мырмыр килгән хәлдә, кыен хәлдә, мәшәкатьле хәлдә, ягъни дәвам итәчәк. Шуңа Аллаһ Раббыбызны искә алу, Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә Куръани Кәримендә дә фәзкуруни әзкуркум ди. Мине искә алыгыз ди. Мине искә алсагыз да, мин дә сезләрне искә алырмын ди. Ягъни Раббыбыз Аллаһ ярдәмен бирер. Тәгарраф илаллаһ фир-раха я'рифка фи-шидда. Раббың Аллаһны рәхәт вакытта искә ал. Бай вакытта, сәламәт вакытта искә ал. Раббың Аллаһ сине кыен вакытта искә алыр ди. Менә шул бөтен шишелеш Раббыбыз Аллаһта. Әмма ләкин без киршергә тиешлебез. Без алнырга тиешлебез, уйларга тиешлебез. Яшәп яткан җайны нурландырган нәрсә шул үзләребезнең халәтебез. Адәм баласын теге бер урны бизәми, без беләбез бит, адәм баласы урынны бизи. Әлхәмдүлилләһ. Нинди шайтан ясы булса да, әгәр дә инде алган йортың Раббың Аллаһны искә алып, зикр итеп, дуа белән, гамәл белән, гыйбадат икән, ул иң нурлы йортларның берсе була иншаллаһ. Раббыбыз Аллаһка тәвәккәлләрдән булыйк. Амин иншаллаһ. Сез әйттегез, менә кичләрен ятканда мәзкур зикрләр иртә белән торгач дип, нинди зикрләр әйтеп була, аларны үзебезнең татар телендә әйтеп буламы? Татар телендә дә әйтеп була, Раббыбыз Аллаһка тапшырдык дип. Ләкин менә иң кыска сүрәләр, Фәләк, Нас, Кул хуаллаһ булсын, Аятел Кирси булсын, аны нинди хәлдә дә укып була. Тәһарәтең булмаса да, хәтта гысылың булмаса, зикр урынына әйтеп укый торган булган аятларыбыз бар. Менә шуларны, әлхәмдүлилләһ, Раббым Аллаһка тапшырдым дип, Алла Раббыбызның әлхәмдү зурлап исемнәрен әйтү, ягъни шулар белән бик гади булган нәрсә. Әлбәттә, аның дуалары бик күп, дуа китапларында теләк булса, карасак, ачып укысак мөмкин. Әмма ләкин әлхәмдүлилләһ, Раббың Аллаһны искә аласың икән, гади булган халкыбыз телендә һәр вакыт яңгыраган, бала вакыттан ишетеп үскән кыска гына сүрәләр белән дә әлхәмдүлилләһ, Раббыбыз Аллаһны искә алабыз икән, аңа тапшырылабыз икән, тәвәккәлләрдән булабыз икән, рәхмәтенә өметләнәбез икән, омтылабыз икән, аның җавабы илля хайр, тынычлык ва иминлек булачак иншаллаһ. Амин иншаллаһ булсын. Әлхәмдүлилләһ, бер көндә шундый гыйбара ишеттем. Тәһарәт турында белә идем инде инде. Менә гусул турында ишеткән юк икән ди. Тәһарәтне алабыз, чөнки ишетәбез, кул, баш, аяк, битте бер караганда, нәрсә ул гусул дип сорау бирелде инде теге. Без бит әйттегез, мәсәлән, гусул булса дип, чөнки гусул булмаган кешегә шайтанга тагын да рәхәтрәк килергә
Без теге тәһарәт турында гына беләбез, һәм элек-электән шундый шаяртып та әйтүчеләр бар иде, теге тәһарәттән бер намаз укыйбыз дигәч, тәһарәттән бер гысылым юк дип әйтергә яраталар иде. Нәрсә ул гысыл, менә аның файдасы турында ике генә сүз белән аңлатып китсәк, аннан соң кабаттан кайтып сорауларга хәзрәт. Гысылга килгән вакытта ул тәһарәтнең олугы, тәһарәтнең камил тәһарәт дип әйтелә, бөтен бәдәнгә тәнгә су тию дигән сүз. Ягъни аның инде алышына килгән вакытта фарызлары бар. Ягъни фарызлары инде авызны чәйкәү, борынны чәйкәү, әлхәмдүлилләh, бөтен тәнгә су тидерү. Шуннан хасилдер гысыл. Гысыл алына кайчан адәм баласы якынлык тешләнгәннән соң, аңа алу фарыз өстендә тора. Шулай ук инде хайызлардан соң булсын, күремнәрдән соң да узганнан соң гысыл алу фарыз булып тора. Без аны эшләргә тиешбез. Калган вакытларда инде ул мәсәлән сөннәт булып тора, мустахаб булып тора. Әмма ләкин бу очракларда ул фарыз. Без бөтен тәнебезне шулай юырга тиешлебез. Сөннәт илә килсәк инде без башта тәһарәт алабыз, аякларыбызны юмыйбыз. Соңра инде тәнебезгә су йөгертәбез дә бөтен тәнебезгә тиеп чыгабыз һәм бу нәрсә ич тапкыр кабатлана. Ахырдан аяклар юыла. Менә шул гысыл. Бу гысылга керә инде безнең инде әлбәттә ниятебез алхамдулиллаһи раббил галәмин, шул ният сәбәпле Алла рәхмәте илә шул гысыл булып, шул гысыл белән без намазда укый алабыз, Коръәндә укый алабыз, алхамдулиллаһ гыйбадәтләр дә кыла алабыз. Алланың рәхмәте илә зур мөмкинлек булып тора. Бу камил тәһарәт булып тора. Әмма ләкин мәсәлән син гысылың бозылды икән, мин алдан әйткән сәбәпләр сәбәпле, син күпме генә тәһарәт алма, ул синең гысылны алыштырмый. Син дөрес түгел. Ул тәһарәт белән намазда укып булмый, гаеткә дә барып булмый. Менә шуны исәпләргә тиеш. Кай вакыт ялгышып шундый фикер дә бар, гает мунчасы дип барып рәхәтләнеп юынып кайта, ул тәртибен үтиме белмим. Аннары бәлкем ул бозарга да мөмкин, иртә белән торып гаеткә дә китергә мөмкин. Игътибарлы булсак иде, менә шул нәрсәләр гысылны боза. Гысылны бозгач инде аны тулайым юыну кирәк. Әлхәмдүлиллаһ. Бу динебезнең асылы булып тора. Бу Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай өйрәтте. Безнең халкыбыз да шул гысыллы тәһарәтле хаятын дәвам итә. Шуның белән әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин тормышка бәрәкәт килә, ниъмәт килә, саулык килә, сәламәтлек килә. Чөнки динебез паклык дине. Инде иншалла кабул булсын, әле гысыл, тәһарәт мәсьәләләрен алдагы тапшыруларда эшләргә насыйп булсын, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Алдагы сорау йорт өчен үткәрелгән ашта, мәҗлесләрдә нәрсә тарату хәерлерәк? Чөнки тарату әйбер бар, кулъяулыкмы, сабынмы, акчамы, ниндирәк өлкәгә карыйла? Иң әвәлән, әгәр дә мәҗлес үткәрсәк, хуҗаның инде өстендә бу нәрсә нәфил булып ята. Әгәр дә теләге бар икән садакалар бирергә, таратырга, ул аны эшли ала. Һәм бу садаканы бутамасак иде, фарыз садакалар, ваҗиб садакалар белән. Кай вакыт шундый сүзне ишетәбез, фәкыйрләр юк хәзер, мискиннәр юк хәзер, монда табында да бөтен килгән җитеш, маллы, мөлкәтле кешеләр, ягъни шуның өчен таратмыйм, шуның өчен эшләмим дип, нәфил садакасын теләсәк без фәкыйр кешегә дә бирә алабыз. Нәфил садакасын, ирекле садаканы теләсәк бай кешегә дә бирә алабыз. Алла Раббыбызның рәхмәте илә. Ничек бер кыйссада әйтелә, бер адәм баласы садака әйли. Садакчыга да садака бирә көндезен. Икенче көнне сүз тарала. Байга биргән икән садакасын дип. Дөрес түгел дип. Һәм инде бу икенче көнне теленә чыга. Чыраган беренче кешегә садаканы тоттыра. Икенче көнне сүз чыга. Фәхиш юлда йөргән кешегә садакасын биргән икән, нинди садака инде бу дип. Шуннан соң бу кеше аптырый инде, ничек соң дөрес була дип. Һәм йоклаганда төшенә керә, төшендә әйтелә. Син беренче көнне чыктың, бай кешегә садаканы бирдең. Бай кеше исе акылы китте, каралы, мин бай гомеремдә садака биргәнем юк. Шул сәбәпле гыйбрәтләнеп үзе дә садака бирергә өйрәнде ди. Әтенлә тапшырган садакаң фәхиш хәерсезлек юлында йөргән затка эләгә. Ул бу хәлне күргәч, чын күңеленнән йөрәге тетри. Эй Раббым, шул вакытта Раббысын искә алып, Аллаһның бәндәләре бар икән бит. Хәләл хезмәтләреннән өлеш чыгаралар бит. Мин хәерсез юлда сукмакта йөрим.
нәрсә икәнен дә белмим бит дип, гыйбрәтләнеп, Раббысы Аллаһка тәүбә итте, төзәлде. Икесе дә кабул булды. Шуңа бу мәсьәләдә килгән вакытта да хуҗа кеше инде Аллаһның рәхмәте, фазлы, карамы илә садака бирергә ниятли икән бирә ала. Нәрсәдән әзерләгән? Сабыннанмы? Врач Мухачейманың чәйләре дә бар, хәйр чәй дигән, хәйр чәй дип. Кулъяулыкмы, башкасымы, тиспеме, китаплар менә алып кайтып тараталар, кай вакыт файдасы булсын укырда иншалла дип. Укырда күрер, шуннан гысылын белер, тәһарәтнең нәрсә икәнен белер, Фатиха сүрәсен өйрәнер. Яни һәр яклап әлхәмдулилlah. Чөнки бу бит инде bir hadiye, bir sadaka, бүләк кебек тә әлхәмдулилlah якын айта торган нәрсә бит. Анырга барып терелмәгән бит инде. Әмма ләкин дана бетермим инде кай вакыт. Теге хуҗаның мин генә таратам, алай гына хәзер мохтаҗлар юк дип, алай зур сөйләргә кирәкми. Таратасың икән, Раббың Аллаһ ризалыгы өчен тарат. Хуҗа өчен дә мәҗбүри түгел, кунаклар өчен мәҗбүри түгел. Ләкин теге динебез бит инде сиңа бирәләр икән, алырга кушкан. Без аны беләбез, бу хадисләрдә килә. Ал, әгәр кулланмасаң, син аны башка кешегә тапшыр. Ләкин бирә икән, үмизләнеп, Раббысы Аллаһның рәхмәтенә өметләнеп бирә икән кеше сиңа, син инде зурайып, кәпрәеп, нәрсәгә мин мохтаҗ түгел, фәлән тигән дип кире кагу, ул мәгънәсезлек, ул җавапсызлык һәм дөрес түгел. Пәйгамбәребезнең юлына бер вакытта да туры килгән амәл түгел. Ал, күңелен сындырма кешенең, рәхмәтен әйт, дуаң кылып куй. Шуңа садака әйли икән, ләшә икән, тарата икән, әлхәмдулилlah. Бу бик саваплы иншалла. Без белмибез кыямәт көндә кайсы килер дип. Әмма ләкин бер вакытта да сөйләмә. Моны тараттым, алалар бит дип, син юкка чыгарма гамәлеңне. Кай вакыт алыш бириш дип әйтәләр аны. Җәмәгать, нинди ният белән эшләсәк, ул шуңа әйләнеп кайта. Алыш, бириш, уен дип, әгәр дә син таратасың икән, шуннан ары китми. Әгәр дә Раббың Аллаһтан уялып, куркып, биргәне бирә икән, алганы ала икән, әлбәттә моның әҗре хәсәнәте була. Ләкин шул тараткан вакытта да инде аның тәртибе бар. Әгәр дә инде ират кеше хатын-кызлар арасында инде этә-тертә тарата икән ул аны, хатын-кызлар киресенчә инде теге менеп тараталар икән, шаугыр бер теге базарга әйләндерәләр, инде ул вакытта инде аның матурлыгы китә. Һәр нәрсәнең урыны бар, вакыты бар. Алла Раббызның рәхмәте илә безнең нигезләмәбезне дә язып куйган, ул таратыла икән, матур иттереп аннары. Гаилә мохтаҗ икән, аңа да калдыра алабыз. Мәчетләребезгә, мәхәлләләребезгә дә аларның утын суын түлесе бар, тормышын алып барасы бар, безнең истебездә алар. Мәчетләргә тапшыра алабыз. Яни аның урыны бар. Алла Тәала кабул итсен. Әҗрен бирсен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Иттақун нар валау бишиққи тамра, бишиққати тамра", оттан җәһәннәм утыннан куркыгыз, ярты хөрмә биреп булса да дип әйтте. Аллаһ кабул итсен садакаларыбызны. Иншалла Аллаһ Тәала кабул кылсын. Шуннан да инде бер караганда бик күркәм бу безнең горефләребез, орф-гадәтләребез, инде кайбер хәзрәтләребезнең теге сүзләренә караганда, бәлки хәтта ки шушы гореф-гадәтләребез авыр заманнарда динебезне саклап калырга, гомер ишетмәгән менә азаннарны, Кураннарны ишеттерергә, өйгә бәрәкәт китерергә насыйп булды дип шуңа күрә инде үзебезчә матур итеп үткәргә насыйп булсын алдагы вакытта да. Ни кызганыч, менә шушы мизгелдә инде сабулашыр вакытта җитте. Вакыт тиз үтә, хәзрәт. Силигенә башлыйсың, аңлатыгына башлыйсың, инде вакыт чыгып та китә. Шуңа күрә без сезне чакырып калабыз үзебезнең тагын алдагы тапшыруларыбызга. Әле сораулар да күп калды. Сез җавап кайтарганда башка сорауны да бирәсе килә, монсын да бөтенләй бер алып бетереп булмый. Шуңа күрә саубулашабыз. Бүгенгә сезнең белән ни кызганыч, монда бүген килгәнегез өчен, инде гыйлемегез белән менә бүлешкәнегез өчен рәхмәтне җиткерәбез. Аллаһның рәхмәте сәламәсезгә ирешсә иде. Инде мин үзебезнең тамашачыларыбызга исегезгә төшереп үтәсем килә. Бүген бездә кунакта Татарстан мөфтиенең мөхтәсибләр белән эшләү буенча урынбасары, шулай ук Казаныбызның Кабан арты мәчете имам хатибы Рауил хәзрәт Зөфәров иде. Рауил хәзрәт, тагын бер кат ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Аллаһ рәхмәтләре булсын, Аллаһ разый булсын. Амин шулсын. Хөрмәтле Хызыр ТВ тамашачылары, эфирыбызда имамнан сыйрак тапшыруы иде. Ни кызганыч, аның вакыты чыкты. Алдагы тапшыруларда да сездән сорауларыгызны көтеп калабыз. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.